Qozanda 10-cı bütün Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены бара. Кеше бизнес, фермер хуҗалыклары һәм шәхси хуҗалыклар бүген ни хәлдә? Турыдан-туры эфирда таяну нуктасы тапшыруы студиядә Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәләр безнең үзгәрешсез калды. Килешмисез икән кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр тимә һәм ак нейтралитет билгесе. Чыннан да бу көннәрдә Казан гөрли эшмәкәрләр, татар эшмәкәрләре безнең мәркәзебезгә җыелды. Данис, инде 10-нчы ел рәттән үткәрелә, максатлар төп һәм нинди юнәлешләр бар әлеге эшчәнлектә? Алмаз, иң беренче җөмләм бик дөрес булды. Казан Татарстан гөрли дидең әйт. Чынлыкта да менә без бүгенге көндә 10-нчы бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләрен җыенын уздырабыз. Мин бүгенге көндә ышанып әйтә алам, барлык менә шушы катнашучылар исеменнән, безнең әлеге җыенда катнашучылар исеменнән бу бөтен дөнья татар конгрессының уңышлы проектларының берсе. Чөнки ул бүгенге көндә тулы бер хәрәкәткә әверелде. Җыен бит ул бер көнлек кенә пленар утырыш һәм дискуссион мәйданчыклары гына түгел. 3 көн дәвамында илебезнең 41 төбәгеннән, Татарстанның барлык районнарыннан менә 530 татар авыллары эшмәкәрләре бөтен татар конгрессаларын бер майданга туплап, менә 16 көнне башланып киткән программада без актуаль булган мәсьәләләрне, дискуссион мәйданчыкларын оештырдык, мәдәни чаралар булды. Бүген генә менә барыбыз да әле кайтып килдек Буа муниципаль районыннан, анда без чыннан да бүгенге көндә татарның рухи һәм икътисади халәтен районыбызда тәҗрибә уртаклашу, элемтәләр булдыру мәсьәләсен күтәреп Буадан кайтып киләбез. Барысы белән дә ачмалы, Данис. Чыннан да таныштырып үтсәң иде, менә кыскача гына без син әйтеп киттең, юкка гына әлеге шәхесләрне студиягә җыймадык дип. Алар һәр кайсы үз төбәкләрендә һәм үз җирлекләрендә бик зур эш башкаралар. Менә Фәнир абыйдан башласаң, чынлыкта да тулы бер хәрәкәтне менә әлеге милли лидерларыбыз, мин аны шулай дип әйтер идем, ул халкыбызның алтын баганалары. Чөнки һәрберсе без бит эшмәкәр булган өчен аларны эшмәкәр генә булган өчен генә без аларны Казанга, Татарстан бөтен татар конгрессына тупламыйбыз. Алар һәрберсе халкыбызның милли тормышында әйтеп бетергесез зур роль уйныйлар. Менә мәсәлән, бөтен Россия татар авыллары ассоциациясе рәисе Фәнир Галимов, Башкортстанның Туймазы районы, Бабай утары комплексының хуҗасы булу белән, эшмәкәр булу белән бер рәттән ул әлеге ассоциациясенең рәисе. Менә әлеге җыенны уздыруның методологик нигезен безнең үзебезнең совет эшләп килә, татар авылларының эшмәкәрләре шушы советта. Без һәр елны әзерлек эшләрендә башта шушы совет белән бергә җыелышып, күмәкләшеп бер фикергә килеп, программасын төзеп эшлибез. Безнең, мин әйттем, татарның рухи һәм икътисади халәте, милли тормыш, мәдәни тормыш, Салават Губай Свердловск өлкәсенең данлыклы Әрәкәй авылы, безнең эшмәкәр булу белән бер рәттән бөтен шушы җирлекнең иҗат фестивальләрен уздыру, дистәләгән проектлары бар. Әле ул үзе дә аерым ассызыклап узыр. Безнең Марат Айзатуллов, без бөтен Россия татар авылы эшмәкәрләрен җыенының икенче көне һәрвакыт гамәли. Без иң яхшы Рәсәйнең яисә Татарстанның җирлекләренә алып барып, тәҗрибә уртаклашу өчен, элемтәләрне булдыру өчен алып барабыз. Менә 13-нче елда бөтен Россия татар авылларын җыенын данлыклы безнең Чувашиянең Шыгырдан Тукай Урмай Тукай Шыгырдан авылларына алып бардык. Үзе Шыгырданнан бүгенге көндә Чувашия татарларының татар милли мәдәни берләшмәсенең җитәкчесе. Шунсы сөендерә һәм без шундый таләптә куябыз. Елдан ел әлбәттә бу эш безнең камилләшә бара һәм иң мөһиме бу хәрәкәткә яшьләрнең тартылуы. Рамил Зарипов, гомумән яшь йөзле династия дәвамчысы дип беләбез аны. Эш буын хәрәкәте дигән вакытта ул әлеге әтисе башлаган эшен Башкортстанның Борай районында крестьян фермер хуҗалыгы үз җилкәсенә хәзер инде алып, гаиләсе белән бергә шушы эшне дәвам итә. Менә бу бик матур үрнәк, дәлил. Без бүгенге көндә татар гаиләсе социаль институты буларак, әгәр дә ул гомумән шушы җирлекнең терәге, ул таянышы, бөтен чаралар аның өстендә. Бөтен Россия татар авыллары Сабан туе. Быел без аны 2 июль көнне Мордовия өлкәсенең Ләмберә районы Аксун авылында данлыклы 300 ел тарихы булган данлыклы авылда уздырабыз. Һәм аның нигезе бар. Чөнки Мордовия өлкәсендә татар эшкуарлары бизнес клубы эшләп килә. Һәм менә әлеге Аксун авылының төп хуҗалык рәисе, төп фермер, крестьян фермерлык хуҗасы һәм гомумән шушы авылның бөтен тормышын уйыштырган, мәчетен төзеткән, юлларын төзеткән, бөтен инфраструктурасын булдырган һәм әлеге татар эшкуарлары бизнес клубының әгъзасы, юлдаш крестьян фермер хуҗалыгы
җитәкчесе Рафик Фатхулов. Фәнил әфәндегә сүз бирик әле. Монда бит инде җыен дигәч, барыбер менә Данис әйтеп китте, 3 көндә авымында проблемалар, мәсьәләләр хәл ителергә тиеш. Менә төп борчыган бүген ниндирәк проблемалар тора икән эшмәкәрләр алдында, татар эшмәкәрләр алдында? Мин иң беренче инде әйтеп китәрем, менә 10 ел барганның 7 елын хәзер безнең берлектә бара торган җитәкләп барабыз инде. Һәр елны шулай итеп безне шушы кадәр халыкны Татарстаныбыз безнең мәркәзебез җыеп, шулай итеп безне бөтенесе менә аларны тыңласаң, шул кадәр рәхәтләнеп, шул кадәр килдек. Менә быел әле күбрәк яшьләрне дә алып килдек. Быел яшьләр күбрәк. Мин уйласам киләсе елларда күбрәк яшьләрне китерергә кирәк. Чөнки аларда безнең киләчәк. Һәм аларның шулай сөенеп йөргәннәр менә әле алардан сорыйм да, ничек монда во диләр. Шулай булгачтан бу эш бик әйбәт эштер. Шуның өчен шушы дәвам итәргә кирәк, матур иттереп хаманда теге яшьләрне китереп, шушы әйберне хаман дәвам итү, ул инде бик кирәклеш. Һәр берсе кайтып, шушыннан күргән, танышып, бер-берсе белән танышып, алар ягыдан бер-берсе белән хәбәрләшеп торалар. Менә шушы эшләрне алар өендә кайтып эшләтә. Алар кемгәдер кайткачтан тагын әйтә, менә шушында күрдем мин, давай шушыны эшләргә. Менә шушындый дәрт бирә торган безнең Татарстанга җыйган менә шуңа инде ул рәхмәтләрне бөтенесе алар исеменнән әйтәм. Алар шул кадәр рәхмәтлеләр. Яшьләрнең үзләренә сүз бирик. Рамил, чыннан да без инде авылларны саклап калу дигәндә, бүген яшьләрне эш белән тәэмин итү, яшьләргә гомумән менә бу юнәлешләрне күрсәтү дибез. Менә сезнең мисалда ничек аңлатып китеп була моны? Чыннан да эш урыннары булмау проблемасын хәл итә алам бу. Һәм шулай авылның киләчәк язмышын хәл итүдә нинди роль уйный? Әлбәттә, авыл хуҗалыгы, ул авылда эшләү, авылда эш бирү һәм авылны тергезү. Безнең бит инде барчасы да белә, колхозлар җимерелде, перестройка вакытында. Шуңардан соң менә минем әтием инде шушы җимерелгән колхозны яңадан тергезеп башлады. Мин шуны күреп инде. Бүгенге көндә мин дә шушыны дальше да алып китәсе һәм зурайтасы килде. Һәм без шулай киңәшләшеп, сеңлем дә, үзем дә авылда әтиләр, әниләр кырында калдык һәм шушы эшне зурайтып алып барабыз инде. Эшләргә яшьләр дә булса әйбәт, яшьләр җитмәй. Авылда һәм эш булса, акча була һәм яшәргә була. Сез нәрсә белән шөгыльләнәсез үзегез? Безнең авыл хуҗалыгы, җир эшкәртәбез, мал үрчетәбез һәм инде 2014 елдан бирле безнең ярым фабрикатлар ясый башладык. Һәм аңардан соң инде кибетләр ачтык. Үзебезнең кибетләр бар. Уфа шәһәрендә 4 кибет һәм үзебезнең Борайда инде 1 кибет бар. Салават әфәнде, менә без шул авыл темасына әйләнеп кайтсак, нары инде шул проблемаларны шишәбез дибез икән, шул яшьләр белән бәйле әгәрдә мәсьәләләрне. Менә шуны бу җыенда хәл ителеп, инде 10 ел дәвамында үткәрелә дибез. Элегрәк күтәрелгән мәсьәләләр, алга китеш, менә шул юнәлешләрдә ниндирәк эшләр алып барыла бүген сезнеңчә? Уртаклашу һәр вакытта яхшы булган, шуңа күрә без монда киләбез, уртаклашабыз, бик әйбәт яхшы идеяләрне үзебезгә алып кайтабыз. Һәм аны киресенчә, икенче форумга килгәндә без тормышка ашырабыз, һәм тагын да нәрсәдер өстәргә тырышабыз. Шуңа бу форум бик тә кирәкле дип әйтәсем килә. Ниндирәк менә мәсьәләләр инде хәл ителә башлады сезнеңчә, һәм кайсы юнәлешләр буенча бүген шунда да җитди эш алып барырга кирәк алга таба? Активлаштыра кирәк яшьләрне монда, анысы дөрес әйттек. Инде милли яктан да караганда монда сораулар бик күп. Мин үзем шәхсән милли мәдәни комплекс җитәкчесе буларак инде милли якка күбрәк игътибарны бирәм. Бездә уннан артык проектлар эшли. Без аны яшьләрне тартабыз, туган телебезне сакларга тырышабыз. Монда төрле чаралар, инде ул регионара конкурслар, фестивальләрендә без генә түгел, бөтен Россиядән катнашучыларыбыз була, катнаша. Менә әле генә Муса Җәлилгә багышланган конкурсыбыз узды. Анда 370 катнашучы булды, Россиянең 9 регионыннан. Аны менә төгәлләп куйдык һәм инде яңасын җибәрдек. Инде 26 апрельдә безнең Тукай конкурсы булачак. Алла хәбәрсә, менә шушы безнең катнашучылар тагын да күбәйер дип әйтәсем килә. Татарларыбызны саклап калырга кирәк. Һәм масштаблы проектларның иң зурларының берсе дип әйтик инде ул Сабантуй. Шуннан да Сабантуйны кабул итүгә бит инде барыбер бер генә көндә ирешеп булмый. Монда инде ел дәврендә генә түгел, аңа кадәр дә зур эшләр башкарырга кирәк. Менә сезнең нәкъ менә әлеге татар авыллары арасындагы мөнәсәбәтне көйләүдә, нәкъ менә милли үзенчәлекләрне берләштереп, үзегездә менә бу бәйрәмне оештыруда ниндирәк вазифалар башкардыгыз? Без бүгенге көндә
шал территориябызда сыналарны эшләп бардык. Таңын җыештырабыз барча кирәк нәрсәләребезне, без бегенге секенге Аллага шөкер барча нәрсә кирәкләрне аныклап куябыз. Киләчәктә Шунсы мин татар эшкуарлары клубы, бизнес клубы дип әйттем бит әле. Ул аның бит нигезе бар. Хөкүмәт инде билгеле бер карар чыгарганчы шушы җирлектә Сабантуйны уздырырга мөмкинме, юкмы дигән вакытта, әлбәттә, алар төп терәк, алар төп нигез, алар төп таяныч. Алар менә шушы бердәм булып, безнең әлеге җыен кысаларында да без пленар утырышка хәтле татар базары дигән аерым бер күргәзмәне оештырабыз. Хәләл индустрия менә шунсы үзенчәлекле. Монда барысы да үз оешкан кешеләр, барысы да үз оешкан эшмәкәрләр. Монда биредә ниндидер бер кредитлар белән, грантлар ярдәмендә үз эшен башкарган кешеләр юк дәрәҗәсендә диярлек. Шунда һәм шуның белән горурланырга да кирәк. Аларның язмышы нинди булачак? Һәм бу соңгы арада булган проблемаларны күмәкләшеп ничек хәл итәргә була, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында той аны.с тапшыруы, біз турыдан-тур эфирда эшлибез. Татар авыллары эшмәкәрләре җыены. Турында фикер алышабыз. Марат әфәнде, менә технологиялар турында да белешәсез. Менә шуннан да бүген Данис әйтеп китте, шуннан да алар үз кешеләре белән инде әлеге эшләрне башкара дип. Менә бүген хәл ничегрәк әлеге юнәлештә? Чувашия Республикасында әйткәнчә берничә ел элек беренчеләрдән булып инде бу форумның үткән иде. Без инде үзебезгә ниндидер планга куеп, нәрсә күрсәтәбез, нәрсә эшлибез дип ул вакытны үткәргән идек. Хәзер инде ел сайын катнашырга тырышабыз. Үзебез дә күбрәк яшьләрне алып килеп күрсәтергә тырышабыз. Соңгы елларда инде менә күреп кайткач, үзебездә кайткач, шул күргәнебезне ясарга тырышалар. Элек инде продукция хоть бәрәңге булса, болай гына җибәрәләр иде. Хәзер шул упаковка, фасовка дибез, үзебездә ярым полуфабрикатлар эшләү, то есть нигә хәтлем инде производстводан башлап теге кибеткә хәтле үзләр эшли башладылар. Менә бу чикләүләр йогынты ясыймы сезгә? Шул санкцияләрнең йогынтысы, чөнки күбрәк бит инде барыбер үзебездә җитештерелгән продукциядә үзебезнең шул техника булсынмы ул, башка мәсьәләләрме? Менә шуннан да без үзебез бүген яхшы гына уңыш алабыз дип әйтеп буламы бүген үзебездә эшләгән шул кешеләр белән дип әйтик? Уңыш алабыз, Аллага шөкер. Ул яктан бәйенкин яшьләребезгә дә әйтәбез. Бүген мөмкинчелек бигрәк тә зурайды. Һәр кеше тырышырга, эзләргә, юлын табырга тиеш. Элемтәләр ясарга тиеш. Шуның өчен безнең форумнарда үткәрелә ел сайын. И яңа юнәлешләрдә хәзер менә иртәгә без выставкада яшьләребезне алып килдек. Кәзә сөтенә сыр, сырлар ясыйлар хәзер, балык үрчетәләр, аларны алып килдек. Ырлыклык суган, бәрәңге, үзебезнең республиканы уже весь обеспечивать итәләр инде алар хәзер. Башка төбәкләргә дә чыгалар, Аллага шөкер. Үзебезнең продукциябыз, яшьләребез килде. Шуңа бүген инде проблема дип әйткәндә, халык җирләрендә эшкәртәләр, үстерәләр дә, сбыт кирәк бигенге көндә. Беренче сорау шул дәүләт күләмендә күтәрелә, сбыт кирәк. Булса, әле безнең мөмкинчелегебез бар. Милләтебез көчле эшли, Аллага шөкер, мәктәпләребезне дә саклап киләләр, татар теле укытыла, мәчетләребез дә эшли, Аллага шөкер. Димәк, монда комплекслы проблемаларны хәл итәргә була. Рафик әфәнде, сез кайсы тармакта хезмәт куясыз? Һәм сездә нинди хәл ителәсе мәсьәләләр бар? Безнең юлдаш христиан хозяйствобызда 2500 гектар җиребез бар. Шал җиребездә без бодай, арыш, сылы үстерәбез. Шулай ук безнең хәләл колбасный цехыбыз бар. 27 номинование колбасалар ясыйбыз. Шалай итләр коптит итәбез, кабыргалар, казыйлар ясыйбыз. Безнең продукциябыз бүгенге секендә бик востребованный. Димәк, эшләгән кешегә монда мөмкинлекләр ачыла, бар дигән сүз. Әфәнде, менә каршылыклар да туарга мөмкин бит инде. Бары тормыш булгач төрлесе була. Нәкъ менә әгәр дә без инде татар эшмәкәрләрен алсак бу очракта, бергә уртаклашып хәл ителәсе мәсьәләләр бармы бүген? Менә каршылык дигәннән бик көчле каршылык менә хәзерге вакытта шунда исә менә азык төлек заманында, чикләүләр заманында менә безнең миннән шушы председатель буларак һәр вакытта кая барсам сорыйлар, җирне ничегрәк тизик оформлять итәргә. Ничек менә бездә иң шушы яшьләргә башлап җибәр өчен җирне хусуска или арендага алу бик проблема. Менә мин шушы нәрсәне ничектер менә шушы вакытта менә безнең хөкүмәт кешеләре шуны ишетеп бирсеннәр иде яшьләргә менә бер 5 елга. Ул эшләмәсә тартып алыгыз. Ну булмаса шушыңарга мөмкинлек бирергә кирәк. Аннан соң күпме безнең
90-шы жыллардан, 2000-ші жыллардан қалған колхозның зданиялары бар. Ол правление бар, ол ферманилары, ол мына шондай гаражлар бар. Мына шушыларны бүгінгі күнде шуларға бушқа береге, ол бит бірнеше жылдан торалы біте. Мына шушы яшьләргә шуны жер беріп, шушы зданияларны беріп, оларға ярдәм итеп, булса мин илебездә бүгінгі күнде бұл продукты нее проблемасы болмас еді деп әйтәсем килә. Мына шушыны безнең хөкүмәтебез ишетсен иде. Әрәм итеп, ширип-тиреп, 2 елдан аударганчы бушка тоттып бирергә кирәк яшьләргә. Эшләсеннәр яшьләр. Сигезгә төшәбез, без турыдан туры эфирда эшлибез. Данис, менә берләшү кирәкме монда татар эшмәкәрләренә? Менә бу җыен барышында да күмәкләшеп бу эшләгәндә бит инде, мөрәҗәгать иткәндә дә барыбер кайсыдыр мәсьәләләрне хәл итү җиңелрәк булырга мөмкин. Һәм менә бу җыенда нәкъ менә шул максатка юнәлгәнме? Әлбәттә, монда бит аның төп максаты аларны берләштерү. Чөнки бер йодрык белән әйтелгән сүз алар бит бүтән татар дөньясын тәшкил итәләр. Менә сез санкциялар дисез. Санкцияларга төп җавап ул үзеңнең азык-төлекне җитештерү. Ә кооперация мәсьәләсе, менә мин аерым шыгырдай Тукай Урмай авылларына аерым әйтер идем. Ислам дине, менә Рафик әфәнде әйткән, без хәләл төрле продукция җитештерәбез. Ислам дине халкыбызның рухи нигезе терәге, аның нигезендә безнең Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылы, Самар өлкәсенең Гали Камышлы, Мордовия өлкәсенең Әзүркә белән Аксуна авыллары, Пермь крайының Бардарайнар, анда бит чыннан да без ислам дини көчле булган җирлектә, мин сезгә шуны әйтәм, Урта Әләзән дөньяның иң зур татар авылы. Бүгенге көндә 12 мәчете бар. Елына менә без санарын алдык, 136 бала туган. Әлбәттә, бүтән авылы 500 дәүләт эчендәге дәүләт, 500 камазы гына бар авылның, авыл йокламый. Менә шушы ислам диненең факторы милли һәм рухи тормыш бергә барган вакытта һәм кооперация мәсьәләсе. Без аерым дискуссион мәйданчык, алар безнең чынлыкта да менә Фәнир Галим бик дөрес әйтә. Без бит монда берләштек тә, сөйләштек тә, таралыштык кына түгел. Без дискуссион мәйданчыгының һәрбер темасы ул татар авылының рухи һәм милли мәдәни тормышы турындамы, яшьләрнең рухи тәрбия мәсьәләсе, инновацион технологиялар ярдәмендә азык-төлекне җитештерү, реализация мәсьәләсе. Бик дөрес әйтелде монда. Бүгенге көндә азык-төлек җитештерү генә җитми, ул җитештергән продукцияны аны дөнья күләм танытырга һәм базар шартларына туры китереп җиткерергә кирәк. Менә ул вакытта ул кооперация мәсьәләсе. Ни өчен дәүләт эчендәге дәүләт дип әйтәбез Тукай шыгырдан урмайларны, Әләзәннәрне, Әзүркәләрне, Аксуннарны, чөнки анда кооперация мәсьәләсе. Анда җирдән башлап шушы кибетнең киштәсенә хәтле менә шушы шилтәр булдырылган үзләренең кешеләре белән. Рафик әфәнде Фаткул, Фәнир абый Галимов үзенең бит аларның хуҗалыкларында, алар бар татар авылы икән, шушы татар кешесен шушы эшкә ала, җәлеп итәләр. Әгәр дә адәм баласына хезмәт хакы белән эш урыны бар икән, аның гаиләсе анда кала. Аның балалары шул ук мәктәпләргә йөриләр. Менә Рамил да шул ук син әйткән сүзләргә инде туры китереп башкара бит әлеге эшне. Әгәр дә бүген яшьләргә менә бу эшләрне тәкъдим итеп, инде тиешле шартлар тудырып, җирләрне биреп, сезнең белән сөйләшкәнчә, нәкъ менә шул ук инде финанс киртәләрне дә берникадәр җимереп, мөмкинлекләр тудыралар икән. Шул ук шәһәрдән авылга кеше кайтачакмы сезнеңчә? Минемчә, авылга кеше кайтачак. Чөнки авылда бүгенге көндә бөтен возможностьлар бар. Безнең хөкүмәтебез республикалар булыша. Мин үзем генә 2 грант алдым. Поддержка начинающий фермер һәм семейный ферма. Шулар нык этәргеч булып тора. Һәм бүген эшләргә возможность бар. Тырышкан ташка казак кагардай. Монда бит турыдан туры бәйләргә кирәк. Әйе, чыннан да бик дөрес фикерләр. Авылны без саклап калу мәсьәләсен һәр даим күтәреп торабыз. Һәм шул ук вакытта инде яшьләр ни өчен китә дигән сорауга шул ук беренче чиратта эш булмауны сәбәп итә. Марат әфәнде, бүген менә әйткәнебезчә эш белән тәэмин итү ни дәрәҗәдә көйләнелгән икән авылларда. Ни өчен барыбер яшьләр күбрәк шәһәргә тартыла? Biz alay deb aytolmasak, bizning Allohga shukr, alay aytib o'tgancha bizda to'g'ri. Yo'q, siz o'rnak aytdingiz hali, o'rnak ko'rsatib, anlatib ketdingiz. 100dan ortiq bola tuva, biz endi bola tuvi bilan, ya'ni җир куяналарга тизрәк йорт куярга, аларга уже яшьли әзерли башлар, ул бала авылда кала. Ул тәрбия безнең авылда калырга, авылдашларга, яни нигезен саклап калырга, телебезне, динебезне саклап калырда шул бергә бәйләнгән. Әбиенкин әйткәндә эшләргән кеше, эш эзләгән кешегә, эшләмәкләгән кешегә эш күп.
тырышырга, эшләргә, авыл җирендә бигенкенне әйтәбез бит. Үзенең бәрәңгесе, үзенең кишере, үзенең суганы, сөте, май, бөтен нәрсәсе бар, җите яшәргә. И әйтеп бит мен Рамил да, газы кергән, суы кергән, канализация бар бигенкенне юллары Аллага шөкер ясалып баралар, бөтен условия. Эшлә, яшә рахатланып, балалар үстерергә, тәрбия бирергә, dinimizni, televizyon saklauda. Менә бу күренешкә Салават әфәнде мөнәсәбәт үзгәрәме? Шуннан да еллар узу белән бәлки моңа кадәр барысы да шәһәргә алган шул ук инде яшьләр булсын, өлкән буын вәкилләре кире авылга тартмыйларын тамырлары. Әгәр дә монда авылда шартлар яхшырак икән, мөмкинлекләр күбрәк икән, сорау туа бит. Ни өчен әле шул ук туган нигезгә яңадан әйләнеп кайтмаска мөмкин? Менә шәһәргә киткән яшьләр безнең бик күп андыйлар, дөрес әйткәндә, аларның әйтүе буенча менә авылда кайтырык диләр. Менә шартлар шуннан да менә үзебез икерәбез инде күбесенчә. Безнең авылда менә алда көннәр газ керегә тора, Аллаһа бирсә. Инде оптика волоконный интернетта да керә. Шуңа уйланып киттеләр, авылда бөтен нәрсә мөмкинлекләре бар, өйләре бар, бар нәрсә дә бар, табигать менә тигән. Тырышлык кирәк монда. Тырышлык кирәк. Рафик әфәнде, менә сездә ничегрәк әлеге мәсьәлә белән шулай ук кайтучылар, үз эшләрен булдыручылар ортамы соңгыйламы? Хәзерге көндә безгә яшьләр эшлиләр, трактористлар, комбайнерлар, Аллага шөкер, ничегәтергә тырышкан кеше сельский хозяйствода һәр вакытта үзенең урынысын табала. Фәнил әфәнде, менә бу инде без әйтелгән студияда әйткән фикерләрне әгәр дә инде җүпләп әйтсәк, менә бу шушы җыенга бәйләп әйтсәк, татар эшмәкәрләренең менә язмышын ничегрәк күз алыйсыз сез үзегез? Язмышы әгәр дә менә мин бая әйтеп үткән яшьләргә проблемалар юлында шушыларны оформлетергә, шушыларны әгәр дә бирсә хөкүмәт тә монда нидә кала. И шушы эшләгән кешеләргә дә улар үзләренең эшләгән эшләреннән тәм табып, ем табып эшләячәкләр. Мин уйлыйм, чынында исә авылда калырга теләүче яшьләр күп хәзерге вакытта. Шим кайдадыр инде эшләгәнче, үзенә эшләсен кеше. Тагда әйбәт була. Данис, татар эшмәкәрләренең бүгенге хәлен билгеләүдә нәрсә таяктасы булып тора? Бердәмлек. Аның бергәлеге biz бергә, безнең көч бердәмлектә. Менә еллар дәвамындагы безнең шигарыбыз. Студияда кунакларга да бу таяну ноктасын бирик әле. Шуннан да сезнеңчә менә Салават әфәнде, нәрсәдә күрәсез таяну ноктасын, әгәр дә киләчәгендә билгеләсәк? Бердәмлек, бөтенләй бердәмлек инде. Монда татар бердәм булсак, бөтен нәрсәне җиңалабыз без. Бердәмлектән тыш менә тагы нәрсәләргә басым ясара? Шул хезмәт хакы, эш урыннары тәкъдим итү, Рамил, ничек уйлыйсың? Ну, бүгенге көндә фикер алышабыз, яңадан шушы авыл эшмәкәрләре җыенында инде мин үземнең фикерне әйтәсе килә. Мин беренче ел түгел, килгән сайын мин көтеп алам аны, яңа танышулар, яңа производстволар күрәсең, яңа нәрсә булса да яңаны күреп кайтасың. Һәм шуны инде үзеңдә соңнан үзеңнең хозяйствоңда кулланасың. Һәм алга барырга. Маршалның фикер. Мин әйтәм, балаларны эшкә өйрәтергә. Иң төп бурыч бигенкене балаларыбызны дөрес итеп тәрбияләргә, аларны эшләргә өйрәтергә. Һәм соңгы җөмләне Рафик әфәнде сез әйтсәгез? Берлек булса, без любой эшне һәр вакытта да эшләп барабыз. Бик дөрес фикерләр, безнең тапшыру төгәлләнә. Әгәр дә инде татар эшмәкәрләре үз эшләрен намуслы итеп һәм чын мәгънәсендә яхшы итеп башкарса, безнең татар авылларының да киләчәге өметле булачак. Җыен да һәр кемгә, студияда булган кунакларга да һәм һәр кайсына файдалы үтсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.